Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Muhtaram Müslüman kardeşler, her barcabızның da бар чисталык дигән аңлатмасы. Ягъни һәр барчабызның да чисталыкка карата бар мөнәсәбәте. Мәсәлән, без иртә белән торгач беренче эш булып нишлибез? Битләребезне, кулларыбызны юабыз, чәчләребезне тарыйбыз, душ астына керәбез. Яки эштән чыкканнан соң да кайтып душ керү, юынып чыгу ул нормаль күренеш булып санала. Чисталык, мөхтәрәм кардәшләр, ислам динендә шуның кадәр мөһим ки, ул иманның яртысы дип санала. Хәтта мәсәлән безнең чәчләребез, шулай ук тешләребез, калган бөтен әгъзаларыбыз да юуга мохтаҗ. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям чәчкә генә килгән вакытта да шулай ди. Кемнең дә чәче булса ди, ул аңа ихтирам күрсәтсен ди. Фәл юкримху. Ягъни үзенең чәчен тарасын, юсын ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе белән һәр вакыт тарак йөрткән. Менә бу урта гасырдагы Европа белән чагыштырганда зур аерма. 1400 ел элек яшәгән кеше, әле гарәп кешесе, чүлдә инде чәчләрен тарап, матурлап тора торган булган. Хәзерге вакыттагы яшьләргә игътибар итсәк, чәчләрен озын итеп үстерергә мөмкиннәр. Хәтта махсус Африка тибындагы чәчләрен үреп куялар. Менә бу үрелгән чәчләр айлар буе шул килеш йөри. Юылмаган килеш, сүтелмәгән килеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шуңа күрә әйтә: чәчләрегезгә ихтирамлы булыгыз. Чөнки таралып торган чәчләр, шулай ук юылып торган чәчләр ул инде сәламәттә булып санала. Шулай көннәрдән бер көнне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер гарәп килеп керә. Чәчләре үрә торган була, тырпаеп тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Бар әле чыкта ди, башыңны тарап, матурланып кирди." Ул кеше чыга да, чәчләрен тарап, матур итеп керә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Менә шушылай йөрү, шайтан кебек йөрүгә караганда әйбәтрәк түгелмени?" ди. Ягъни кешенең тышкы кыяфәтен матурларга киңәш итә. Хәтта мөхтәрәм кардәшләр, тешләргә килгән вакытта да шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер гарәпнең тешенә таш утырганын күрә. Ягъни тешләре саргайган тибендә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Бу тешләрне юып, чистартып булмыймыни?" ди. Ягъни ул вакытта теш пасталары, теш щеткалары дигән төшенчә булмый, ләкин була махсус тешне чистарта торган таяклар. Менә шуны кулланыгыз ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тешләрен шуның кадәр еш чистарта ки, ул әйтә торган була: "Мин тешләремне туздырып бетерәм дип курыктым" ди. Ягъни ишкый тешләрен чистартып, туздырып бетерәм дип курыктым ди. Менә безгә хәзер телевизордан сөйлиләр: "Иртә белән чистартыгыз тешләрегезне, кич белән чистартыгыз, көндез чистартырга мөмкинчелек булмаса, сагыз чәйнәгез, авызларыгызны чайкагыз" ди. Булар бит, мөхтәрәм кардәшләр, 1400 ел элек Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям тарафыннан әйтеп калдырылган сүзләр. Шуңа күрә, әгәр дә динебезгә карасак, динебезгә мөрәҗәгать итсәк, безгә хәтта теш табибларының, я булмаса шушы стоматологларның киңәшләренә кулак та саласы юк. Без инде тешләребез сау-сәламәт, чиста булып санала. Мөхтәрәм кардәшләр, адәм баласының менә шушы тышкы якта булган чисталыгы аның кешеләр белән аралашуга бик зур роль уйный. Ни өчен дигәндә, кеше янына килеп баскач, сиңа карап бәя бирәләр. Чәчеңгә карап, авызыңнан килгән искә карап, шулай ук тышкы ягыңдагы синең тырнакларыңа карап. Бит чыннан да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Чисталык ул пәйгамбәрләрдән килгән сөннәт, хәтта шул ук тырнак кисүдә." Ләкин соңгы вакытта игътибар итсәк, кешене алга китә дип әйтәбез дә, бит шул ук вакытта кеше киресенчә артка баруын күрәбез. Әлеге дә баягы юылмаган чәчләр, ташлар утырган тешләр, киселмәгән озын итеп үстерә торган тырнаклар. Без бит үзебезне, мөхтәрәм кардәшләр, югары дәрәҗәдә торучы адәм баласы, мәдәниятле, шулай бит чиста, пак дип саныйбыз. Шуңа күрә дә менә шушы тышкы якларыбызга, гигиена һәм паклыкка игътибарлы булсак иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.